Беренчедән, теге коммунистлар режимы булганда, татар турында дөньяда белүче юк иде. Татарларның да Татарстанда яшәгән, дөньядагы татарлар турында белүче юк иде. Менә Азатлык радиосы безнең уфукны ачты. Безнең татар халкының дөньяда сибелеп яшәгән татар халкының бер-берсен барлыгын барлады. Бу беренче, менә татар халкын берләштерү бөтен дөньядагы. Аннары татар халкын гына түгел, бөтен төрки халкын берләштерү. Сезнең бит башкортча да бар, башкорт һәм татар дуслыгын ныгыту өчен бик зур эш эшләде. Чөнки без бер халык, бер телдә сөйлибез, бер җырны җырлыйбыз. Менә Төркия галимнәре әйтмешли, бөтен төркиләр алар бер халык, төрки халкы. Менә шунда әһәмияте. Өченчедән, 60нчы елларда Казанда урамда татарча сөйләүче кеше калмады. Трамвайда татарча әйтсәң, сиңа кырын карыйлар иде, йомшак кына әйткәндә. Аннары татарчаны камил матур итеп сөйләүче калмады. Менә татарчаны камил итеп сөйләү һәм язу без Азатлык радиосы алдык. Татар халкына, Казандагы татар халкына шуннан алдык, Азатлык радиосыннан. Азатлык радиосының тагын бер бик зур хезмәте татар халкы өчен. Ул менә соңгы елларны инде теге тимер фәрдә җимерелгәч, без бөтен дөнья татар конгрессы төзегәч, шулар белән бергә эшләүдә, татар халкын берләштерүдә, бөтен дөньядагы татар халкын барлау һәм берләштерү. Фин татарлары безгә килеп йөри, хәзер Америка татарлары, Японнан, Кытайдан бер семья булып яшибез, бер-беребезне беләбез. Иң теге тиз информация, дөрес информация шуларның кайда ничек яшәүләре, нинди казанышлары, нинди элемтәләре Азатлык радиосы бирә. Татарстан радиосы оннан артта калып бирә. Сез бер суткага алда бирәсез. Азатлык радиосының татар халкы өчен, Татарстан өчен шундый зур әһәмияте, моннан бер 5-6 еллык газетта, безнең Республика Ватаным Татарстан газетында бер макала чыккан, кичкенә генә. Менә Азатлык радиосына сезнең юбилей булды микән ул? Тукай премиясе бирергә кирәк. Менә алар шуңа лаеклы дип бер статья чыккан иде. Безнең бер журналистның. Менә шул исемдә калган, фамилиясе исемдә калмаган. Мин аны хуплыйм, ул дөрес ул. Азатлык радиосының татар халкы алдында шундый зур казанышы, шундый зур эше, шундый зур тарихы. Шуның өчен Азатлык радиосына Татарстанның Тукай премиясе, аннары һәм безнең башка премиялар бар, әйтик, Гаяз Исхакый премиясын мин бирерим. Аны уйлап карарга кирәк. Тагын бер мәсьәләне әйтеп китәргә кирәк, мин Татарстан фәннәре академиясе президенты буларак, Азатлык радиосында бик зур әһәмият бирелә татар галимнәренә, татар язучыларына, татар шагыйрьләренә. Бит халыкны дөнья белә шул галимнәре, шагыйрьләре, җырчылары, спортчылары аркылы. Менә безнең Россиядә соңгы вакыйгалар, Россия фәннәре академиясе тирәсендә вакыйгаларны искә алсак, фәнгә әһәмият бетеп бара. Ул дөрес түгел. Халык, ил, дөнья күләм билгеле булсын өчен, киләчәге турында уйлаган халык, фән өчен, культурасы өчен, үзенең шагыйрьләре өчен бик зур әһәмият бирә, бик зур тырышлык күрсәтә. Шунсыз ул халыкның киләчәге юк. Менә Азатлык халкы шуны күтәреп бара. Безнең теге фән дә бетсә, безнең әдәбият та бетсә, тел дә бетсә, без хайванга бит әйләнәбез. Татар халкы, безнең халык, Азатлык радиосы татар халкын хайванга әйләндермәскә бик зур көч куя һәм бик уңышлы эшләп бара. Мин Азатлык радиосын чын күңелдән 60 еллык юбилей белән котлыйм. Зур уңышлар һәм шулай ук югары дәрәҗәдә татар халкын берләштерү, татар халкына чиста татар телен сөйләү һәм язу өстендә уңышлар теләп калабыз.